Дәү әниләре көндезге аштан соң шерем итәргә яткач, кызлар әкрен генә урамга чыктылар да урманга киттеләр. Килеп җитәрәк, Дилә белән Индира агачлар арасыннан сәер бер җан иясе күреп алды. Ул ям-яшел футболка һәм джинсы чалбар кигән, авызы колагына кадәр ябылган. Маңгай уртасындагы мөгезенә кызыл чәчәк бәйләп куелган. Бу кеше сыман зат балаларга таба килә башлады. Кызлар авызларын ачып сүзсез калдылар. Ябыгыз авызыгызны, кызый-мызыйлар. Нигә шул кадәр аптырадыгыз? Шүрәле күргәнегез юкмы әллә? Диде сәер зат. Шүрәле? Диде Индира. Әллә син шүрәлеме? Дип сорады Зилә. Әйе, мин шүрәленең үзе булам. Хи-хи-хи. Ә сез нигә көлмисез? Ник борыныгыз салынган? Без бик арыдык, дип җавап бирде Зилә. Безнең су эчәсебез килә, диде Индира. Хи-хи-хи, таптыгыз мәсәлә, дип көлүен дәвам итте шүрәле. Менә бу каянның суы шундый тәмле. Хәзер агызып алабыз аны. Ул чалбар кесәсеннән ниндидер көпшә чыгарды да каен кәүсәсенә беркетеп куйды. Булды. Менә кызый-мызылар, сайланыгыз, диде ул кызларга. Хуш исле, су тулы чокырлар сузып